Татарстанда бер үк җенестәге парга никах укытуны сорап хәзрәткә мөрәҗәгать иткәннәр. Нәрсә бу? Замана чиреме, Европа тәэсиреме? Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Афиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Без сезнең белән Skype аша элемтәдә онлайн рәвештә сөйләшәбез. Рөстәм хәзрәт, башта аңлатма биреп китсәк иде. Әлеге ситуациягә чыннан да массакүләм мәгълүмат чаралары шаулап алды. Кемнәр килде сезнең янга? Нәрсә сорадылар алар? Аларның таләпләре нинди иде? Шушы парның әнисе килде. Әнисе килеп, әлбәттә, оялып, баштан әйтмичә, хәзрәт, менә никах укытырга кирәк иде балаларыбызга. Һәм шунда сөйләшә-сөйләшә, менә шушындый хәл булып чыккан, ягъни шушы пардан берсе элек җегет булган инде, хәзер кызга әйләнде һәм шунда никахын укып булмасмы дип, әлбәттә, ул әни белән утырып җылап алдык, чөнки ул үзе дә оялып тора иде, шушы сорауны бирергә дә оялган. Аллаһ субхана ва тааля сакласын, ләкин менә шушындый хәлләр бар икән, Раббыбыз субхана ва тааля безгә бирмәсен. Һәм менә шушы сорау белән әни килгән иде. Монда әни кешене аңлап була инде, әлбәттә, әни кешеләр үз балаларына барыбер инде каршы чыкмаслар, ләкин аңлаттылармы алар, ни өчен? Әгәр дә инде диндә тыела икән ул, ни өчен алар никах укытырга алынганнар икән монда? Бу яшьләрне мин күрмәдем, шушы әнисен генә күрдем, әлбәттә, әнисе, бәлки ул шәхсән аның фикере булгандыр, шушы балалар шулай тора бит, шушылай, шундый хәлләр булган дип, гөнаһы булмасын дип, хәтта ул ничек булса да ул гөнаһ бит, Алла сакласын. Ләкин менә ул әнинең теләге булган иде, һәм һәрбер әни үз балаларына яхшылыкны тели, һәрбер әни өчен үз баласы иң алтын, иң яхшы, хәтта менә шундый специфик булса да. Аңлатма биреп китик әле без моңа. Трансгендерлар кемнәр икән? Бүген нинди генә агымнар юк, нинди генә мөнәсәбәтләр юк дип әйтик, Европадан кергән күренешләрме? Айсылу, менә бу уңайдан каян керә бу безгә? Интернет тәэсиреме бу? Әллә инде киңлекләр, мәйданнар ачылуымы, кешеләрнең күбрәк сәяхәт итә башлавымы? Менә син ничек бәйлисең нәкъ менә әлеге күренешләрнең, бигрәк тә безнең Татарстанда әле сәер күренеш бит инде бу. Билгеле, бу көнбатыштан килә дип инде саныйм мин. Хәзер менә бигрәк тә чит ил көнбатыш киноиндустриясе бик зур йогынты ясый һәм пропагандалый андый төр мөнәсәбәтләрне. Бик күп замана сериаллары, киноларында менә шушындый геройлар кирәксә дә, эчтәлек буенча кирәкмәсә дә кертеләләр. Шундый сыйфатлы сериаллар, фильмнар ясап, алар башта тамашачының игътибарын җәлеп итәләр. Популяр продукт ясыйлар сыйфатлы, һәм шушы сыйфатлы продукт эченә менә шушындый ямьсез күренешләрне дип әйтик инде, яисә безнең өчен табигый булмаган, нормага сыешмаган күренешләрне алар кертәләр. Махсус эшләнелә бу, әлбәттә, моны аңларга кирәк. Һәм шулай ук аларның бу киноиндустриядә гына түгел, кино йолдызлары дөньякүләм танылган, шул ук мода вәкилләре, дизайнерлар популяр, шулай ук менә җырчылар, шоу-бизнес вәкилләре шулай ук менә бу теманы бик яхшы гына пропагандалап баралар. Һәм әлбәттә инде бүген интернет заманасы, бүген инде глобальләшү, барысы да безгә тиз барып җитә, секунд эчендә дип әйтик инде. Әмма әлбәттә теге Татарстанга, теләсә иң ерак авылына да инде бу мәгълүмат килеп ирешә. Һәм бу билгеле, мәсәлән, безнең өчен бу бик ят, аңлашылмый торган моментлар дип әйтик инде, ләкин вакыт белән бит инде бу да, бу шушы безнең теге каршылык та, безнең бу шок та кимергә мөмкин, һәм бу минемчә бик куркыныч. Медицина ягыннан тайпылышлар бар микән, юк микән, белгечкә сүз бирик әле, аннары дәвам иттерербез. В современной медицине, в клинической медицине, в практике встречаются такие случаи, когда из-за генетических нарушений рождается ребенок с двумя половыми признаками, и мужскими, и женскими. Такие случаи называются истинный гермафродизм, и такие дети, они находятся под особым наблюдением, и по достижению 15-летнего возраста они должны быть прооперированы или произведена хирургическая медицинская коррекция. Некоторые люди себя причисляют к так называемому движению геев, проповедуют свободную любовь. И в данной ситуации следует рассматривать половую распущенность и извращение как чисто психические отклонения у таких людей. Этим людям, конечно, нужна психиатрическая помощь, помощь психологов, но к гермафродитизму это не имеет никакого отношения. Психологик тайпылышлар диделәр, һәм күпләр нәкъ менә инде тора-бара, әле вакыт узу белән генә бу юнәлешне сайлыйлар һәм үзләренең киләчәк тормышларында. Гөлүсә ханым, чыннан да ни дәрәҗәдә тәэсир итә икән безнең бүгенге тормыш кешегә нәкъ менә инде гадәти без күнегелгән традицион кыйммәтләрне сайламаска? Мин монда белгечләрне тыңладым, Айсылу белән дә килешәм. Иң беренче, менә безнең унөченче, ундүртенче елларда зур шаукым булып, әй бит безнең мохитебезгә менә шушы интернет челтәре бәреп керде. Һәм инде бу бик күпләрне, бигрәк тә яшьләрне үзенә тартып алды. Һәм инде ни дәрәҗәдә тәэсир итә? Менә бу интернет, ул чыннан да бик зур дәрәҗәдә. Хәтта бер 90 процент ул кешенең теге подсознаниесына дим мин, сознаниесына тәэсир итә. Һәм кеше, әлбәттә, менә шушы интернетта күргәннәрне кушып, үзенең белгәннәрен кушып, әйе бит, европача яшәргә тырыша һәм инде үзенең тормышын да, менә безнең менталитет ул берничек тә үзгәрмәячәгенә кешенең ышанасы килми, әмма дә ләкин ул менә шушы бөтен шаукымны бергә кушып, үзенең менталитетын үзгәртеп, европача һәм инде безнең җәмгыятьнең законнарына каршы барырга тырыша. Әмма дә ләкин менә минем моны әйтәсем килә, җәмгыятьне генә дә һәм инде интернетны гына да гаепләргә ярамый менә бу очракта. Ни өчен? Каян килә бу? Каян килеп чыга менә бу проблемалар? Без менә шуңа тукталсак иде. Бу бит инде безнең чит ил кешеләре килеп кенә менә егетләр, егетләр белән гаилә кора дигән сүз түгел. Инде безнең үзебезнең яшь ир-егетләребез шушы дәрәҗәгә барып җитәләр. Ни өчен бу? Кайдан килә бу дигән сораулар бик күпләрдә туа. Һәм менә монда нәрсә әйтәсем килә? Иң беренче, мин аны һәрвакытта да әйтәм, иң беренче гаиләдән килә, ата-ана тәрбиясеннән килә. Менә гаиләдә әгәр дә әти кеше бераз гына спиртлы эчемлекләр эчәргә ярата икән, гаиләдә тавыш чыга икән, бу балага әлбәттә начар тәэсир ясый. Һәм инде менә шундый пунктларны әйтеп китәсем килә минем менә бу очракта, әйе бит. Менә баланы һәрбер ата-ана көтеп ала. Кемдер кыз көтә, кемдер малай көтә. Һәм бик күп гаиләләрдә бу менә улым гына тусын иде, кызым гына тусын иделәр. Әгәр инде ана кыз көтеп малай туа икән, әйе бит, менә бу вакытта инде балага караш күп гаиләләрдә шулай, ул икенчеләнә. Без кыз көткән идек, син безгә кирәк түгел. Дим, баланы ниндидер менә эчтән яратмау, кабул итмәү туа. Һәм ул аның психологиясенә бәрә. Бала карында чакта ук ана тәрбиясен алып үсә дип Һәм шунда ук әйтәсем килә. Йогынтысы булырга мөмкиндер инде. Монда бу очракта үз фикере белән уртаклашты Фәгыйлә Шакирова да, аңа да сүз бирик әле. Минем бер танышым туганда ир-ат җенесеннән туды, ләкин балачактан мин малай түгел, мин кыз дип әйтеп килгән. Әти-әниләренә дә миңа машина бүләк итмәгез, миңа курчак бүләк итегез, миңа матур күлмәк бүләк итегез дип әйтә торган булган. Инде аны ачуланып та караганнар, үгетләп тә караганнар, эшкереп тә, кыйнап та караганнар, ләкин уңышлы булмаган, ул һаман мин кыз, мин кыз. Аның балачагы, аның яшүсмер чагы ничек узгандыр, бер Аллаһы Тәгалә генә белә. Ул малай дип әйтик инде, укып бетергәч шәһәргә китте һәм шәһәрдә операция ясап хатын-кыз әверелде. Хәзер инде ул кияүдә, матур гына яшәп яталар, әлбәттә инде балалары юк. Ярар, менә трансгендерларга никах укытмыйбыз диделәр. Алар инде, алар килгәнме, аның ата-аналары мөрәҗәгать иткәнме мәчеткә никах укытыгыз дип. Ярар, син каршы килдең ди. Әйттегез инде, шәригатькә каршы килә, ислам диненә каршы килә. Без сезгә никах укымыйбыз, балаларыгызга никах укымаячакбыз диделәр ди. Ләкин бит нәрсә бар? Аллаһ Тәгалә әйтте. Әгәр дә сез миңа бер адым ясыйсыз икән, мин сезгә 10 адым ясармын ди. Ә бит трансгендерларның да күңелләрендә, җаннарында Аллаһ Тәгаләгә карата омтылыш туган. Ә без никах укытмадык ди, аларга каршы килдек ди. Беләм инде, аларның күңелләре болай да яралы, тагын да яралар кузгалгандыр. Ләкин аларның менә шушы күңелдә туган омтылышын без нәрсә белән сүндердек? Халыкка җиткердек бу серне. Кычкырдык. Менә трансгендерлар килде. Без аларга никах укылмыйбыз дип. Хәзер инде бөтен пабликлар шул хакта сөйли, халыклар фикер алыша. Менә аларның күңелләрендә бүгенге көндә нәрсә? Без аларга ишекне яптык дигән сүз. Ә бит Аллаһы Тәгалә соңгы сүзне әйтәчәк. Шуңа күрә әйдәгез сер сакларга өйрәник. Рөстәм хәзрәт, нәрсә дип җавап бирербез икән монда? Ну, әлбәттә, без анынча табибны тыңладык. Монда әзрәк гемафродит белән менә теге операция ясаган, теге аны бутамый. Бутамыйк, чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля ир-атны ир дип яраткан, хатын-кызны хатын-кыз дип яраткан. Һәм без ул мәсьәләне үтәргә тиешбез. Менә шул ук кыз бала га әйләнгән дип. Ул кыз балага әйләнмәгән, ул нәкъ шулай ук ир-ат булып тора. Алла каршында ул ир-ат булып тора. Аллаһ субханаһу ва тааля анарга әйе, гаилә кырыгыз дип әмерләрен бирә, никахсыз тормагыз дип әйтә, ләкин аның шартлары бар. Егет белән кыз никахлы булырга тиеш. Әллә нинди операцияләрен ясаса, әллә нинди үзләренә киссәләр дә, тексәләр дә, кыз булып туган икән, ул кыз булыр, егет булып туган икән, ул егет булыр. Шуңа күрә бу операция мәсьәләсе монда тормый. Монда ул мәсьәлә нәрсәдә? Бу гөнаһ. Ягъни, әйе, ул үзенә анда төрле гормон кадарга мөмкин, аның нәрсәләре үсәргә мөмкин, операция ясарга мөмкин, ләкин Аллаһ алдында ул ир-ат. Ул ир-ат. Менә сез аны кудыгыз дигән, аны Аллаһга юл яптыгыз. Бу бит башка гөнаһлар белән тиң. Менә аракы эчү белән, кешене үтерү белән, үзенә менә юк, мин малай түгел, миңа уен машина бүләк итмәгез, миңа курчак бүләк итегез. Монда әлбәттә менә ничек психологлар да әйткән, шунда ук менә әти-әнинең көче җитми икән, психологларга барып, тиешле специалистларга барып, алар үгетләп, үз нәсихәтләрен биреп, үз сүзләрен табып, без менә иң зур безнең менә гаиләдән килә торган, без кызларны җегет итеп үстерәбез, ә җегетләребезне кыз итеп үстерәбез. Менә шунда кем гаепле дип сорау бирсәк тә, менә хәзер хәзрәт гаепле бит, хәзрәт аларга никах укымаган. Ике ир-атка ул кызга әйләнсә дә, ул барыбер Аллаһ алдында кыз. Ике ир-атка, ау ике хатын кызга никах укылса да, ярар, алар әйтсәләр дә, хәзрәт, без сиңа менә шу хатлы садака бирәбез, әйдә укы әле, без спектакль, әмма теге уйный алабыз, нитә алабыз, укый алабыз, садакасын кесәгә тутырабыз, ләкин кабул итүче кем? Аллаһ. А менә дөрес әйттегез бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аны кабул итмим. Ир белән иргә кабул булмас, хатын белән хатын кызга кабул булмас. Хәтта ул операцияларын ясалса, аның нәрсәләре үссә, нитсә дә, ул барыбер Аллаһ алдында ул ир-ат. Ә менә Рөстәм хәзрәт, әйе, проблемадан чыгу юллары бармы, юкмы? Бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы. Без инде трансгендерларга никах укыту турындагы яңалык буенча фикер алышабыз. Шаукым дип әйттек, интернет шаукым дип әйттек. Айсылу, ничек уйлыйсыз? Әгәр дә инде баланы барыбер җәмгыятьтән читләтеп булмый. Монда тәрбия дигән төшенчә дә булды. Тулы булмаган гаиләләрдә дә әлеге тайпылышлар нидер булырга мөмкин. Менә әгәр дә без шул ук Татарстанны алабыз икән, инде бездә шул ук милли тәрбия дибез, дингә, диннең йогынтысы бик зур, ләкин барыбер мондый очраклар булмый калмый. Бу инде без моның белән ничектер килешергә тиеш дигән сүзме? Чөнки әле кайбер менә шушы традицион булмаган мөнәсәбәтләр булсынмы ул, андый агымнармы, әле аны бит пропагандалау да бара, шул ук фильмнар аша булсынмы, башка күренешләр ашамы? Без моның белән гомумән бүген көрәшә алабызмы ничек тә булса? Минем фикеремчә, менә әлбәттә, менә ул дөрес булмаган, тайпылыш булган шушы ориентацияле кешеләр алар бар, аларны шушы ориентацияләре белән ничектер ориентацияләренә карап бәяләү мөмкин түгел, әлбәттә, ул начар дип яисә яхшы итеп дип санарга мөмкин түгел. Бу ниндидер бер шәхси тема һәм ул шул шәхси яссылыкта калырга тиеш дигән фикердә инде мин. Аны җәмәгатьчелеккә чыгарып, нормага китерергә тырышу, рәсмиләштерергә тырышу, артыгыннан артыгын кыландырып җибәрәләр менә чит илләрдә, бигрәк тә инде анда каршы чыгучылар шулай ук бар, менә безнең фикердәшләр дип әйтик инде. Мәсәлән, шул ук Гарри Поттер китапларының авторы Джон Роллинг трансгендерлар буенча бит инде үз фикерен әйтте, аны талап бетерделәр анда. Аңа янадылар, ул теге хатын-кыз хатын-кыз булырга тиеш дигән шундыйрак фикерен бит инде җиткергән иде. Һәм анда менә шундый фикер йөртүчеләр шулай ук бар, ләкин аларга инде анда шулай кычкырып әйтү менә шушындый, бигрәк тә шушы мисалдан соң инде әйтмәячәкләр, дәшмәячәкләр, чөнки инде күпчелек башка башка фикердә. Хәзер менә шушы азчылыклар, азчылыкларның хокукларын якларга тырышалар бит инде үзләренчә. Һәм чыннан да безнең илдә дә инде менә бу тема әлдән-әле күтәрелеп тора. Мин комментарлар белән танышам, төрле пабликларда күрәм. Һәм инде яклаучылар, моны инде бу норма дип санаучылар артканнан арта. Бик куркыныч ситуация, чыннан да моның белән көрәшү бик авыр хәзерге заманда. Без бикләнә алмыйбыз, без ничектер теге тыя алмыйбыз бөтен әйберне дә, информацияне, ул бар. Бар тик менә шушы гаилә кыйммәтләре турында күбрәк җиткерергә, үзебезнең традицион сыйфатлы продуктны бәлки эшләргә кирәктер. Чөнки алар менә шушы сыйфатлы продуктлары белән теге анда кертелгән шушы мәгънәсез күренешләр белән дип әйтик инде, алар безне, яшь буынны яулап алалар. Безгә җавап итеп, бәлки үзебезгә сыйфатлы традицион мөнәсәбәтләрне пропагандалаучы әйберләр, әсәрләр, фильмнар, җырлар, кыскасы менә шундый үрнәк булырлык әйберләр эшләргә кирәктер. Дөресе дә кирәк, әйе. Конкурент булырлык контент кирәк. Ә мондый тайпылышларны, Гөлүсә ханым, ничек уйлыйсыз, алдан ук күреп буламы? Шул ук бала булганда, яшүсмер булганда, ул тайпылышларны психологик яктан алар кемнәр шундыйрак юнәлешләргә, шундыйрак адымнарга дучар булырга мөмкин икән? Әлбәттә, әлбәттә күреп була мондый тайпылышларны. Иң беренчедән баланың, менә беләсезме нәрсә, нинди рәсемнәр ясавы, нинди уенчыклар белән уйнавына игътибар итәргә кирәк. Әйе бит, ир бала ир бала уенчыклары белән, кыз бала кыз бала уенчыклары белән уйнарга тиеш, шулай иттереп тәрбияләнергә тиеш. Аннан соң хәзрәтебез әйтеп китте, менә бу ир баланы ир бала итеп тәрбияләргә һәм инде кыз баланы кыз бала итеп тәрбияләргә кирәк, гаиләдән килә. Һәм тагын шуны өстәп әйтергә кирәк, менә безнең гаиләдән тора дип әйттек, әйе бит. Гаиләдә төрле хәлләр була, аерылган очраклар була. Аерылган ханымнар инде яңа әти алып кайталар гаиләләргә. Менә бу вакытта инде күп әйбер анадан тора. Чөнки менә бу трансгендерлар, алар нәрсәдән килеп чыгалар? Шулай ук гаиләдә үги әтиләрнең мәсхәрәләвеннән, мыскыллавыннан килеп чыгалар. Кечкенәдән килеп китсәк менә шулай, һәм инде мәктәпләрдә безнең менә бар ул буллинг системасы. Менә бу иң куркыныч әйбер. Ансы турында аерым без тапшыру эшләгән идек. Ул темага кереп китмик инде, керсә хәзер инде күп фикер алыша туры килер. Бу бит әле безнең илдә закон рәвешеннән дә тыелган. Монда дин генә түгел, закон рәвешеннән дә инде конституциягә дә хәтта махсус үзгәрешләр кертелде. Нәкъ менә ачыклау өчен бар тик ир-ат һәм хатын-кыз арасында дигән төшенчәләр. Таһир Вәлиуллинның комментарийын да тыңлап үтик әле. Дуслар, барыгызны да сәламлим. Чыннан да менә бүгенге тема кызганычка каршы актуаль. Бүгенге көндә без аны күрәбез яңалыклардан. Һәм чыннан да менә бу Европадан килгән трендлар һәм менә мондый модалар да инде алар безгә дә барып җитте. Кызганычка каршы. Чыннан да андый темалар турында сөйләшәсе килми инде, но шундый ситуацияләр булгач инде аның турында әйтәсе килә. Беренчедән, ул табигатькә каршы бару. Чөнки ул табигатьтә дә, диндә дә бөтен җирдә шулай булган инде ул һәм бара. Ул беренчедән ир белән хатын арасында гаилә булырга тиеш. Ә инде бүтән фикерләр алар инде дөрес түгел. Аны ничек әйтсәң дә, ничек карамасаң, ул беркайчан да дөрес була алмый. Икенчедән, безнең Конституциядә 72 статьяда язылган, русча әйтәм, брак между мужчиной и женщиной. Менә безнең Конституциядә дә андый алай язылган һәм чыннан да алай булырга тиеш. Һәм без инде шундый уйласак та инде, менә чынлап та андый гаилә тормышка килсә, нинди аларда бала тәрбия була ала, нинди аларда менә культура, нинди ценностьлар алар шул ук балага бирә алалар. Нинди ничек менә татар тормышын сакларга алар мөмкин инде менә безнең культурабызны, безнең динебезне андый гаиләләр минемчә берничек тә саклый алмыйлар. Алар безнең культураны, безнең милләтне бетерергә мөмкин. Һәм без безнең шундый төп фикер булырга тиеш, без андый әйберләрне беркайчан да безнең тормышка кертергә тиеш түгелбез. Рөстәм хәзрәт, шул уңайдан әле менә дини тәрбиянең дә роле турында сөйләп китсәк иде. Дини гаиләдә тәрбияләнгән балалар инде мондый адымга барырга мөмкинме, юкмы сезнеңчә? Раббыбыз Субхана ва Тааля сакласын, ләкин бәлки кем белгән, бәлки булырга мөмкин, әгәр дә менә хәзер бит аталар гаиләне ашатыйм дип, анда яртышар ел каядыр вахтага китәргә мөмкин, каядыр булырга мөмкин. Менә ул акча да кирәктер, ләкин менә балаларыбызга шушы беренче елларда малай туганмы, кыз туганмы, янында әтисе булсын, тәрбия бирсен, янында әнисе булсын, әби-бабайлар бар икән, алар да шул каникул, ял көннәрендә тәрбия бирсеннәр. Менә ул гореф гадәт буенча бездән буын-буынга килгән гадәтләрне без балаларыбызга тапшырыйк. Әлбәттә, әни үзе генә үстергәч, аны да гаепләп булмый. Менә кайчан ирләр гаиләне ташлап китәләр. Ул намаз укучымы, намаз укымаучымы? Менә шуңа күрә һәрбер гаилә тулы булсын, һәрбер гаиләдә әти дә, әни дә, бала, оныклар да булсын. Миләүшә Гайфуллинага да сүз бирик әле, аннары дәвам иттерербез. Бик зур фаҗига. Ата-аналар өчен, туганнар өчен, якын кешеләрең өчен дә бик зур фаҗига. Бу табигатькә хас булмаган нәрсә. Табигатьтә һәрбер нәрсә парлы. Көннең төне бар, айның кояшы бар, көзнең язы бар, җәйнең кышы бар. Менә шу капма-каршылык кирәк. Ике ир-атның гаилә корып, андый сүзне әйтәсем дә килми, ул бик авыр сүз. Бу инде кешенең акылы зәгыйфьләнүен күрсәтә. Монда инде психиатрлар шөгыльләнергә тиештер дип уйлыйм бу эш белән. Бу дингә дә, фәнгә дә туры килми торган, кешелек җәмгыяте хупламый торган бер халәт. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Айсылу, бер җенестәге никахларны булдырмауда нәрсә таяну ноктасы булып тора? Ой, бер сүз белән генә әйтү бик авырдыр дип уйлыйм. Мин моны дөресен әйткәндә, бу бик катлаулы тема. Мин аны инде уйланганым бар бу турыда бик күп. Яшьнең батырын түгел, танышлар арасында да бар андый кешеләр дип әйтик инде. Ләкин нәрсә дип әйтим? Монда безнең менә үзебезнең бит инде милли принципларыбыз, үзебезнең менталитет бар, үзебезнең ниндидер кыйммәтләребез бар. Менә шуларны саклап калырга кирәк дигән фикердә инде мин. Алла бирсә, безгә көнбатышның менә шушы бу көнбатыш йогынтысы безгә килеп җитмәс дип өметләнәм инде мин. Гөлүсә ханым, сезнең фикер кыскача гына әгәр дә әйтсәк? Минем фикер, гаиләдә алган тәрбия таяну ноктасы булып тора. Шуңа да әти-әниләр үрнәк булсыннар иде, балаларын тиешле дәрәҗәдә, тиешенчә үзебезнең менталитетыбызга яраклы кешеләр итеп тәрбияләсәләр иде. Рөстәм хәзрәт, сез дә төгәлләп куйсагыз, менә чыннан да бу очракта инде әлеге хәл кабатланмасын өчен нәрсә таяну ноктасы булып торырга мөмкин? Җәмәгать, Аллаһның рәхмәте белән без шушы җәмгыятьтә яшибез. Без үзебез генә түгел. Нинди авырлык килсен, менә бу авырлыкмы, башкамы, аны сизәбез икән, үзебезнең көчебез җитми икән, без профессионалларга мөрәҗәгать итик. Үзебез шушы кайгыда ябылмыйк. Барыйк, дингә барыйк, психологларга барыйк, башка специалистларга барыйк һәм бергә-бергә менә балаларыбызны җегетне җегет итеп, кызны кыз итеп үстерик. Бик зур рәхмәт сезгә барыгызга да фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен. Саубуллашабыз сезне белән, исән-имин булыгыз. Бүген заманасы һәм вакыты шундыйдыр инде, Европа трендларыннан инде без бер кая да читкә китә алмыйбыз, ләкин шул ук вакытта үз балаларыбызны дөрес тәрбияләсәк иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.